Әби, сез яшь вакытта ничек итеп күңел ача идегез? Эй, кызым, без бит ял итеп кенә утырмыйдык. Без аулагиләргә җыелып, үзебезнең эшләребез белән җыела торган идек. Кызлар үзләренең тегүләре, сигүләре, бәйләмнәре белән килә торганнар иде. Инде кая кызлар килә, анда егетләр дә килә иде. Егетләр инде гармун алып килә торганнар иде. Гармун ул менә шушындый аулак иләрнең нәк йөрәге була торган иде инде. Гармун булган җирдә биюсез дә, җырсыз да булмый. Ана шушында инде безнең тапкыр токмакларыбыз туя иде. Моңлы җырларыбыз җырлыйдык. Инде биемичә дә булмагандыр, биеп талгалаганбыздыр әле без анда. Сез күзләрегезне бетереп, рәхәтләнеп бер-берегез белән сөйләшә дә албыйсыз бит. Кәкрәйеп, бөкрәйеп, күзегезне бетереп утырасыз шунда. Әби, бездә төшеп калганнардан түгел, милли гарәп-гадәтләрне онытмыйбыз. Татар халкының моңлы җырлары, дәртле биюләре бер көнне дә битараф калдырмый. Без бөтен җиргә дә өлгерәбез. Менә карагыз.